Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән төркемнәр турында сөйләшеп китәбез. Нинди төркемнәр була? Кеше тумыштан ук теге яки бу төркем агзасы булып тора. Мәсәлән, синең кайсы төркемнәргә каравыңны бергәләп карыйк. Иң элек син гаилә агзасы, гаилә аерым бер төркем. Составы буенча аз санлы булу сәбәпле аны кече төркемнәргә кертәләр. Шәһәр һәм авыл кешеләре шулай ук төркемнәр ул. Шәһәр яки авыл кешесе буларак син дә шуларның берсенә керәсең. Әлбәттә, алар гаилә кебек төркемнән аерыла. Күрсәт, бу аермалар нәрсәдән гыйбарәт? Син 6нчы сыйныфта укыйсың. Мәктәп сыйныфы шулай ук төркем. Сыйныфыңның барлык укучылары да бер-берсен белә. Сезнең үзара бурыч һәм хокукларыгыз бар. Сезнең мәктәптә уку берләштерә. Тагын мөгаен син спорт секциясына яки театр коллективына яки хор түгәрәгенә йөрисеңдер. Туристлар, шигърият, спорт, театр һәм музыка сөючеләр клублары шулай ук төркемнәр. Кешеләрне берләштерүче төркемнәр бик күп. Һәрберсен уртак кеше һәм уртак максаты бар. Уйла һәм әйт. Мәсәлән, мәктәп сыйныфының уртак кеше нинди? Театр түгәрәгенең, баскетбол командасының. Халык шулай ук кешеләрнең аерым бер төркеме. Һәр халык үз традициялары, җырлары, әкиятләре, легендалары белән башка халыклардан аерыла. Төркемнәр арасында син сайлаганнарын һәм син сайламыйча да килеп эләккәннәрен аерып карарга мөмкин. Бу очракта төркем үзе сине сайлаган кебек була. Сине үзе сайлаган төркемгә, мәсәлән, мәктәп сыйныфы яки гаилә керә. Үзебез сайлаган төркемнәр. Син сайлаган төркем ниндидер бер кызыксынудан башланып китә. Бит кызыксыну төрләре бик күп. Күп кенә төркемнәр охшаш кызыксынулар булган кешеләрне бергә тупларга теләүчеләр тарафыннан аңлы рәвештә оештырыла. Син үзеңдә шундый оештыручы була аласың. Балаларның бары тик очрашу һәм сөйләшү, аларны нәрсәләр борчуы турында уртаклашу өчен генә берләшкән төркемнәр бар. Мәсәлән, мондый төркемдә нинди джинсы яки кроссовкалар хәзер модада булуы турында сөйләшергә була. Балаларны кызыклы һәм файдалы уртак эшләр берләштергән төркемнәре дә була. Мәсәлән, походларга йөриләр, анда ял итәләр, табигатьне аңларга һәм яратырга өйрәнәләр, туган як тарихын танып беләләр. Яки балалар бакчасы тәрбиячесе үтенече буенча чиратлап кичкенләр белән уйныйлар, яисә ялгыз карт кешеләргә өй һәм бакча эшләрендә булышалар. Шулай ук сугыш һәм хезмәт ветераннарына бүләкләр әзерлиләр һәм бәйрәмнәрдә котлыйлар. Һәр кеше теләгән очракта үзенә уңай булган яхшы уку яки укумавына, матур итеп сөйли белүенә яки күбрәк дәшми торуына, тәвәккәл яки кыюсыз булуына карамыйча, аны таныган төркемгә керә яки шул төркемне үзе төзи ала. Бу синең яшьтәшләреңнең яки төрле яшьтәге кешеләрнең берләштерелгән төркем булырга мөмкин. Иң мөһиме, барысында берләштерелгән кызыксынулар, уртак максат һәм бер-берсенә уңай мөнәсәбәт. Әгәр кеше үзенә игътибар, хәленә керү, таяныч яклау сизсә, аның кайфы да яхшы була, эшләре дә алга бара. Нәкъ менә шундый төркемдә син янәшәңдәге кешене көндәшең итеп түгел, иптәшең итеп тоясың. Ул сине рәнҗетмәс, кумас, алдамас. Син аңа таяна аласың. Шулай ук син үз төркемендәге балалардан күп нәрсәләргә өйрәнәсең һәм аларның да үзең белгән һәм булдырырга алганырга өйрәтә аласың. Хәзер балалар, без сезнең белән лидерлык турында сөйләшеп китик. Төрле төркемнәрдә кешенең урыны да төрле була. Мәсәлән, спорт командасында син капитан, ягъни лидер була аласың. Сыйныфында син түгел, башка берәү лидер булырга мөмкин. Хорда яки театр коллективындагы берәр тамашада син солист булырсың һәм төп рольне башкарырсың. Бүтән чыгышларда алай булмавы да бар. Туристлар берләшмәсендә син палаткалар өчен җаваплы һәм учак янында дежур, баш пешкече, санитар, поход мастеры, төркем штурманы, фотограф һәм башкалар була аласың. Кеше төркемендә, төрле төркемнәрне аеруча төрле рольләрдә була ала. Бер сыйныфта күзгә ташланмый торган тыныч кына малай булган. Ул бер яктан да аерылып тормаган, эшләргә генә укыган. Ул туристлар клубына язылгач, барысы да шаккаткан. Походта ул аларны тагы да ныграк гаҗәпкә калдырган. Тирән ярганак аша беренче булып чыккан һәм башкаларга да чыгарга булышкан. Ял итәргә туктагач, шәп учак кабызучы һәм оста пешекчесе булырга танылган. Походтан кайтканда да ул барлык балаларны ияртеп беренче булып атлаган. Шушы көннән соң һәр походта ул төркемнең чын лидеры була. Икенче бер сыйныфта үзенең көче белән аерылып торган егет булган. Ул йомшаграк балаларны рәнҗеткән, аларны үзе теләгәнне эшләргә мәҗбүр иткән. Ничек уйлыйсың, аны лидер итеп атап буламы? Ни өчен? Һәм тагын бер мисал. Бер укучы барлык фәннәр буенча ничек кенә булса да бишләр генә алырга тырышкан. Ул үз вакытын өйдә булышуга да, җәмәгать эшләренә дә, авырып киткән дустына ярдәм итәргә дә әрәм итмәгән. Үз фикереңне әйт. Соңгы ике мисалда искә алынган егетләр лидерлармы? Ни өчен шулай уйлыйсың?
Шин лидерны балалар төркеме сыйныф, секция түгәрәк күреп алып үзе билгели. Ул балаларны мавыктыра, үзе артыннан ияртә, алар белән үз уңышларын, казанышларын бүлешә. Шин лидер бер вакытта да шәхси үсеше өчен үзе башкаларга каршы куймый. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый һәм нәрсә өчен ни була? Озак яшәгән һәр төркемнең билгеле бер кагыйдәләре урнаша. Алар әлеге төркемне башкаларыннан аерып тора. Төркем агзалары аерым бер төрле киенергә, билгеле бер рәвешле чәч йөртергә, төркемгә караганны белдерүче шартлы билгеләр, значоклар, галстуклар, эмблемалар тагылырга мөмкин. Төркем агзалары очрашканда бер-берсен үзенчәлекле итеп сәламләргә мөмкин. Төркем үзенә керүчеләргә билгеле бер таләпләр дә куя ала. Төркем таләпләре аның законнарында, кагыйдәләрендә, ритуалларында чагылыш таба. Син инде үз кагыйдәләренә урнашкан төркемгә керә аласың һәм андагы кагыйдәләрне сиңа ошамаса да үтәргә туры киләчәк. Шулай ук синең анда кергәннәреңнең барысы да уртак кагыйдәләр булдыруда катнашкан төркемгә керүең мөмкин. Бер сыйныф укучылары, мәсәлән, үзләренең гомуми җыеннары кагыйдәләрен төзергә килешкәннәр. Бу кагыйдәләр күңелсез булмасын өчен аларны шигъри формада иҗат итеп караганнар. Менә алар ничек язганнар. Җыелгач дәшми тормыйбыз, шауламыйбыз, кычкырмыйбыз. Сезнең сыйныфта укучыларның гомуми кагыйдәләрегез бармы? Әгәр булса, алар нәрсәдән гыйбарәт? Үз гомерләрендә бер мәктәптән икенчесенә күчәргә туры килгән балалар яңа сыйныфка, яңа төркемгә ияләшүнең ни кадәр авыр булуын үз тәҗрибәләрендә бик яхшы беләләр. Ни өчен шулай килеп чыгасың? Бу сорауга җавап биргәндә иң элек шушы кагыйдәләр турында искә төшерик. Элекке һәм хәзерге сыйныфта алар төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, элекке мәктәптә укытучы белән дәрестә кызып-кызып әңгәмә корырга мөмкин иде, ә яңасында исә укытучыны тыңлап утыру таләп ителә. Әмма яңа укучы аңардан да шуны көтүләрен әлегә белми һәм гадәт буенча әңгәмә башлап җибәрә, үз фикерен әйтә. Яңа сыйныф моны ничек кабул итәр? Балалар, истә калдырыгыз. Төркем куллана торган кагыйдәләрне норма сүзе белән атыйлар. Төркем нормалары булмаса, әлеге төркем куйган максатка ирешергә һәм тотынган эшне башкарып чыгарга мөмкин булмас иде. Төркем нормаларын үтәмәгән, тирә-юньдәгеләр фикерен санга сукмаган, үзен башкалардан өстән күргән кеше үзен төркемгә каршы куя. Кызыксындыру чаралары һәм җәза бирү турында. Гомуми кагыйдәләрне бозган кеше белән сөйләшергә, аны төркем кагыйдәләре кушканча эш итмәвен аңлатырга, кисәтергә, тиргәргә, аның белән аралашудан туктарга мөмкиннәр. Астыртын елмаюны, ачы шаяртуны эшкә җигүләре, начар кушамат тагулары, кул биреп исәнләшүдән баш тартулары да бар. Хәтта төркемнән чыгарулары да ихтимал. Гомуми кагыйдәләргә һәр вакыт буйсынучыларны, яхшы сыйфатлары белән аерылып торучыларны төркем һәрьяклап хуплый, булышлык күрсәтә, кызыксындырып, дәртләндереп тора. Рәхмәт белдерү, бүләкләү, медальләр, истәлекле бүләкләр тапшыру, алкышлау, җаваплы эш йөкләү кебек алымнары куллана. Һәр төрле җыйду, кисәтү, җәза бирү һәм кызыксындыру, булышлык күрсәтү алымнарын санкциялар дигән сүз белән атыйлар. Санкциялар төркем эчендәге нормалар сагында тора. Кешене тулысынча үзенә буйсындырып, аны үзенең шәхси теләкләренә һәм мәнфәгатьләренә каршы килеп гамәл кылырга мәҗбүр итә торган төркемнәр дә була. Уйлап кара, бу һәр вакыт яхшыга илтәме? Синең юлың кайсы төркемнеке белән бер. Син үзеңнең бер вакытта берничә төркем агзасы булуыңны беләсең инде. Син гаилә агзасы, мәктәптә сыйныф укучысы, спорт секциясына да йөрисең һәм башкалар. Бу төркемнәрнең һәркайсының да үз нормалары, кагыйдәләре, законнары булгарга мөмкин. Төркемгә хас бер үзенчәлекне аерым билгеләп үтү зарур. Ул төркемгә кергән барлык кешеләрнең көчләрен үзенә туплый кебек. Һәм бу көчне төрле гамәлләргә юнәлтергә мөмкин. Яхшы эшләргә дә, начарларына да. Шуны истә тотарга тырыш. Кеше нинди генә төркемгә керсә дә, үзенең тәртибе өчен һәр вакыт иң элек үзе җавап бирә. Монысын да истә калдырыгыз. Кеше үзенең төркемендә уңайсыз хис итсә, кызык тапмаса, эш гамәлләрдән риза булмаса, аннан чыга ала. Син төркемгә кергән кайбер малайлар һәм кызларның тәмәке тартуларын, исерткеч эчмәкләрен, наркотик куллануларын күрәсен. Алар шуларны сиңа да тәкъдим итәргә мөмкин. Исеңнән чыгарма. Чын дуслар бер вакытта да сине сәламәтлегеңә зыян сала торган нәрсәләргә катгый рәвештә өндәмиләр. Сәламәт акылга ия кешеләрне эзлә. Кемнәрнең үзләрен тотышлары һәм карашлары сиңа ошый, шуларга якынарга тырыш. Дәресебезнең теория өлеше тамам. Киләчәк дәресләргә кадәр.